Kimdir әнә шулай велосипед белән трамплиннан сикерә, кемнәрдер баскетбол уйный, кемнәрдер рәсем ясый. Кыскасы, җаның теләгән шөгыль табырга була бирде. Башкаланың Урам паркында яшьләр әнә шулай күңел ача. Яшьләрнең бәйрәме дә яшьләрчә, кай тарафка гына карасаң да, хәрәкәтчән алымнар һәм кыю күнегүләрне күрергә мөмкин. Биргә иң актив һәм сәламәт яшәү рәвеше алып баручы яшьләр җыелган. Алар спортта да, уенда да һәм тормышта да үз урыннарын табасына һич кенә дә шик юк. Ильяс Кадыров Казан егете балачактан бик актив. Урам паркы икенче өем кебек ди. Бик каты ярата бу спорт. Шуңа кадәр мин бunda хаман килеп бunda кататься итам. Ну, я вообще с Казахстана, но сам в Москве учусь. Вот с Москвы приехал. Казань хорошо, я сам здесь жил год. Мин үзем Казахстаннан, Мәскәүдә укыйм. Бу бәйрәмгә дип Казанга махсус килдем. Мондагы Урам паркы искиткеч. Бирдә һәркем осталыгын күрсәтә ала. Барысы да югары дәрәҗәдә оештырылган. Мин үзем моно тәгәрмәчтә чыгыш ясыйм. Бик мавыктыргыч спорт төре велофристайл аеруча күпләрне җәлеп итә. Бу ярышта үзенә тиңнәр булмаган Ирек Ризаев та монда. Чемпион һәркемне хәрәкәтчән булырга ди. Бәйрәм белән занимайтесь спортом. Урамда җәй, ә менә бу чатырда кышкы ярыш турында сөйләшәләр. Монда Казанда узачак махсус олимпиаданың бердәм уеннары тәкъдим ителә. Ярыш киләсе елның гыйнварында узачак. Башкалабызның 14 спорт объектында 18 төрдә кыйсынашачаклар. 2000-гә якын спортчы килү көтелә. Хәзер волонтерлар туплыйлар. 1200 волонтер. Кирәк булачак безгә бу уеннарны үткәрер өчен. Алар 20-дән артык функциональ позициядә безгә булышачак. Ул командалар белән дә эшләү, ул медиалар белән дә эшләү. Волонтерлар бу бәйрәмдә дә файдалы эш белән мәшгуль. Ольга Спиридонова гади генә түгел, көмеш волонтер. Ул курчаклар ясый, башкаларны да игелек кылырга өйрәтә. Бу бүләкләрнең кемгә булачагы билгеле. Она делается без иголки. Аны менә шулай урыйсың да курчак формасы итеп ясыйсың. Энә кулланылмый. Донецк һәм Луганскидан Татарстанга күченергә мәҗбүр булган гаиләләрнең балаларына бүләк итәчәкбез. Полина Илюшкина өчен бүген икеләтә бәйрәм. Яшь рәссам грант тоткан. Хәзер иҗат итү өчен мөмкинлек арта ди. У меня проект посвящен 1100-летию. Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүнең 1100 еллыгы уңайыннан проект тәкъдим иткән идем. Грант туума шатмын. Моңа кадәр Татарстанда яшьләр көне бу кадәр зурлап уздырылганы юк иде. Ул 3 көн дәвамында билгеләп үтелә. Ярышчалыда яшьләр көненә 100 меңгә якын кеше җыелган иде. Түбән Камада 30 мең тирәсе. Урам паркында 10 меңнән артык кеше. Әлеге бәйрәм яшьләрнең ни дәрәҗәдә актив булуын күрсәтә. Бик шундай табигый ситуация, атмосфера. Бик җылы, кешеләр елмаеп йөри, сөйләшәләр, танышалар. Миңа калса, менә бу бик әйбәт формат һәм киләчәктә дә без аны дәвам итәрбез. Кичке якта Миллениум күпер астындагы Урам паркында халык тагын да артты. Иванушки Интернешнл һәм башка иҗат төркемнәре чыгыш ясады. Илдар Сафиуллин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.